Әдәбият йылы тип нарыкланган 2015 ел үтеп тә китте. Үсеп килгән буындың рухи кыйммәтләрен, аң даирәһен байыту, халыкта әдәбиятка, укуга кызыксыну уяту, шулай каләм тилбәртүчеләр арасында яңа исемдәр асу, үз осталарын дәртләндерү максатында игълан ителгән әдәбият йылы республикала, үзебезнең калала дәрәү генә барды. Уның сектарында мәгариф хезмәткәрләре арасында оештырылган театр очрашулары конкурсы иң сагу һәм истәлекле сараларның береһе булды. Конкурс 16 ноябрьдән алып 25-нә кадәр дәвам итте. Уның шартларына ярашлы һәр коллектив нинди дә булһа авторның әсәрен сәхнәләштерергә тиеш ине. Бұл конкурста 13 балалар бақсаһы, 13 мәктәп театр коллективтары һәм 2 өстәлмә дөйем бирү учреждениелары катнашты. Беренче этапта һәр театральный коллектив үзләренең учреждениеларында үткәрһәләр, инде иң яхшы коллективтар 11 коллектив финалга сыкты. Бұл финалга без драма театрының артистларын жюри итеп сакырдык. Зифа Гаязовна Баязитова, председатель жюри, Башкортстанның халык артисткаһы, Юнир Шакурович Гайнуллин, заслуженный артист безнең Башкортстанның, һәм Айгүл Мирасовна Хакимова, заслуженный артистка үзебезнең Республика Башкортстанның. Калабыз укытучылары күптән инде үзләрен яуаплы, тырыш, иҗади карашлы, инициативалы һәм максаттарына ынтылусан, яңа идеялар менән янган ысын мәгънәле педагогтар дип танытты. Был юлы Сибай мөгаллимнәре барыһын да хайран калдырып, әдәбиятыбызның иң асыл әсәрләрен югары кимәлдә сәхнәләштерүгә өлгәште. Миңа бит арадым да бала алып була диләр. Юк, җибәрәм. Бала алып була диләр. Мен ана шул катындың баласын миңа бирегез. Мин бит иремне алданны, мин арадымга бала табырга инем дидем. Хәзер мин иремне мәтәбәттән бала Сезгә бер нисек тә ярдәм итә алмаем. Теләгән Аллаһ. Я турыгы инде турыгы. Шуныһы куаныслы, Сибай педагогтары халык иҗады ынйыларына, рус классиктары һәм башкорт драматургларының билдәле әсәрләренә мөрәҗәгать итте. Үзләренең сыгыштарында кала педагогтары заман проблемаларын күтәрде, уларны хәл итү юлларын эзләп табырга тырышты. Әсәлек, ташланган сабыйлар, гаделлек, ата-әсәләр һәм балалар арасындагы мөнәсәбәт, изгелек һәм явызлык темалары өстенлек итте. Бында ла мөгаллимнәр тәрбияви максаттарын онытманы. Мәсәлән, Сулпылар балалар баксаһы коллективы Тәскирә Даянованың замана балалары әсәрен сәхнәләштергәйне. Бүгенге көндә ошо тема, актуаль темаларның бере дип саныйм мин. Чөнки бында ата-әсәләрнең һәм балаларның үз ара мөгамәлә итүләре һәм бер-беренә булган караштары, тәрбияви мәсьәләләр шунда асыла. Һәм бер яктан был шулай булһа, икенче яктан әхлаклылык сифаттары ярылып яткан был тамаша дип уйлайбыз һәм ошо тамашаны без жюри судына, хөкүменә күрһәтергә булдык. Конкурска әзерлек кеше укытучылардан күп көч һәм вакыт талап итте. Персонажларның сифаттарын исәпкә алып, рольләрне дөрес бүлү, геройга ярашлы кием табу, сәхнәне бидәү, музыкаль яктан кирәкле көйләр хайлау эшен аткару еңел түгел. Был тәңгәлдә Курай балалар баксаһы тәрбияселәренә җитүчеләр булманы. Улар Наил Гаетбаевның Курай моңы исемле әкият пьесаһын оста сәхнәләштерүгә өлгәште. Күптәргә сәхнәлә беренче тапкыр актер ролендә сыгыш яһау бәхете тәтенә. Шулай булуга карамастан, Курай тәрбияселәре зур осталык менән тамашачының күңеленә үтеп индерлек итеп уйнаны. Топ рольләрне башкарган тәрбияселәр Земфира Расулова, Гөлназ Тәләүшина, Миләүшә Мәхмүтова иң яхшы актер номинациясында билдәләнде. Безнең моны әкият пьесабызда Курай турагында һүз бара. Курай моңы турагында. Biz үзебезнең ошо пьеса әкиятыбыз менән үзебезнең халкыбызга Курай моңының килеп сыгышын, башкорт халкының тарихын, көн күрешен һәм моны кием халымдарында инде күрһәтергә тырыштык. Рольләрне бүлешкәндә, ысынлап та һәр ошо геройларның образларының да һәр кемнең йөрәгендә ниндәйдер шул характер бардыр дип уйлайбыз инде. Мен үземдә
характеримди батыр һымак итеп тоям. Тормышта ла мин шундай кешемен. Батыр һымак. Һәр кем үзенең образында үзенең героин тапкандыр. Шуның өчен дә без күмәкләшеп, әлбәттә бу күмәкләшеп эшләнелгән эш. Без образларны, геройларны һәр кем үзенең характерына тап килтереп бүлгәнбез. Безнең балалар, Курай балалар баксаһында бик талантлы хезмәткәрләр эшләй. Ул педагогтар гына түгел, ә шулай ук безнең үзебезнең тегенсебез бар. Уның кулы ярдәмендә ошо костюмнар безнең сәхнәгә сыкты. Шулай ук декорациягә килгәндә бидәүсе рәссамдар бар. Улар да ошо эшкә ялеп ителде һәм безгә декорация буенча ярдәм иттеләр. Гомумән бу безнең коллектив килеп сыккан эш. Әйткәндәй, катнашучылар башкару осталыгы, музыкаль узату, сәхнә бизәлеше, иң яхшы актер критерийлары буенча баһаланды. Жюри әгъзалары бер тавыштан Гран-прига Курайдарны лаеклы дип билдәләне. Курай моңы спектакле менән мәктәп укучылары ла танышты. Тамашачылар да тәрбиячләр ижадын бер тонала караны һәм югары баһаланы. Спектакль охшанымы? Әйе. Нимәһе менән охшаны? Унда Батыр исемле бер малай үзенең калаһын һакланы. Кемдәрнең сыгышы күбрәк охшаны? Гүзәлдең атаһыныкы егеттеке. Гомумән, жюри әгъзалары билдәләвенчә, катнашучыларның барыһы ла тиерлек сарага яуаплы һәм етди әзерләнгән. Гимназия коллективын искә алып китеренем. Бына хәзерге буын өчен дип әйтәм инде, бына шундай асыш балалар өчен иң беренче. Күптәр бит инде ул Сергей Чекмаревтың кем икәнен, оның биографиясын да белмәйләр бит инде. Оның тормышы Башкортстан менән бәйле икәнен күптәр хатта ишетмәгәндәрдер. Бына шул күренекле драматург Азат Абдуллинның «Онытма мине» Кояш исемле әҫәре буенча улар үҙе күрһәттеләр. Һәм Сергей Чекмарев ролен әйттеләр инде укыусы егет уйнаны дип. Шул тиклем ышандырырлык итеп башкарды. Бына ошо ярты сәгатьлек күренештә Чекмарев тураһында шул тиклем аңлатмалар, белешмәләр алырга була ине. Мин шул коллективка хайран калдым һәм уларның һәр береһенең режиссер алымдары булды. Теге яки был әҫәрҙе күрһәтер алдынан спектаклгә үҙҙәренең ҡараштары булды. Шул хайран ҡалдырҙы. Шунан йәһә тағы Березки балалар баҡсаһын әйтер инем. Күп тапҡырҙар, күп сәхнәләрҙә барған күренекле драматург Туфан Миңнуллиндың әсәйҙәр һәм бәпәйҙәр әҫәрен улар сәхнәләштерелгән. Бөгөн бит инде бала ятмышы күҙең унда күп әсәйҙәр бала тәрбиәләүҙән баш тартып, балаларын теге яки был балалар йортында ҡалдырып, балалар тоҙор йортында ҡалдырып сығалар бит инде. Тема һәр ваҡыт актуаль. Бына шуны улар ысын мәғәнәһендә, шундай тәрән мәғәнәлә асалдылар. Теманың шул тиклем киңлеге, артистләрҙең диапазондарының киңлеге, режиссерҙарҙың шундай мына етди алымдары һәр бер коллективта бар дип әйтеп китер инем. Театр осрашыуҙары конкурсы әҙәбиәт йылының ҡаҙаныштарының береһе. Әҙәбиәткә ылыҡтырыусы саралар үткәрелә икән, тимәк, үҫеп килгән быуын да китап уҡыуға яҡынлашыр, рухи яҡтан камиллашыр тигән өмөт бар. Онотолоп барған әҫәрҙәрҙе сәхнәгә сығарған, бөйөк әҙиптәребеҙҙең исемдәрен хәтергә төшөрөп телгә алған мөғәллимдәргә афарин тип әйтергә генә ҡала.